Исәнмесез, эфирда шәршәмбе көн яңалыклары, студияда Роза Хабибуллина, алга таба төп темаларга кыскача күзәтү. Подгузниклар һәм пеленкаларны вакытында китермиләр. Тоткарлыкларның сәбәбе нәрсәдә? Хәбәрчебез ачыклады. Республиканың иң яхшы автоинспекторлары Чаллыда яши. Бүген лаеклы инспекторларны тәбрикләделәр. Мошенниклар саны көн сайын арта, виртуаль каракларның кармагына эләкмәс өчен нәрсә эшләргә? Алга таба карагыз. Улюкаевны кулга алу Татарстанда да зур тавыш куптарды. Бүген Казанда ришвәтчелеккә каршы матбугат конференциясе узды. Биредә Наил Мәһдиев та чыгыш ясады, Чаллыда элеккеге министрны да уздырганнар. Шәһәр бюджетына 8 миллион доллар акча кермичә калган. Җир участокларын инвентаризацияләү нәтиҗәләре 73 участокның документсыз куллануын күрсәткән. Быел башкарма комитет 638 миллион сумга 700 претензия әзерләгән. Ярты миллиард сумга судка шикаят белдергән. 156 аренда килешүен үзәргә туры килгән. Порядок цифр чувствуете, которые я называю? Это серьезные суммы, которые, естественно, должны поступить в установленном порядке в городской бюджет. Поэтому мы считаем, что эту работу необходимо и дальше проводить. Подгузниклар китермиләр. Чаллы ТВ кайнар элемтә телефонына шундый хәбәрләр көн сайын диярлек килә. Киләсе атнага елның соңгы кварталы өчен тернәкләндерү чараларын тарата башлыйлар. Әмма алар барысына да җитәрлек күләмдә булырмы? Тоткарлыкларның сәбәбе нидә? Гүзәл Шихапова ачыклады. Я вот покупал пасту буцел по 250, мне Одна штука 250. Да, они оплачивают мне 217 рублей, 215 рублей 62 копейки оплачивают. 215. Ну, я получаю всего там 10 тысяч по группе. Шәһәрдәшебез соңгы вакытта тернәкләндерү чараларын үз акчасына алган. Социаль иминәтләштерү фондында бу акчаларны кире кайтарачакбыз диләр. Әмма аның суммасы даруханәләрдә сатып алынганына караганда азрак. Фонд дәүләт килешүендә күрсәтелгән суммадан артыгын кайтара алмый. Әмма препаратларны тапшыру пунктларында алар контрактта күрсәтелгән түбән бәяләрдән сатыла дип белгечләр. Әгәр тоткарлык 1-2 генә көнгә сузылса, подгузникларны һәм пеленкаларны үз акчамада сатып алыр идем ди шәһәрдә. Әмма кайчакта озак көтәргә туры килә. 3 пачки на 3 месяца, да, и все. А сейчас я не знаю, когда. Вот в октябре привезли, 7 получил, а сейчас когда привезли, я даже не знаю. Вот я получил первый раз в июне месяц, а второй получил в октябре. Меңләгән шәһәрдәшебез шундый ук хәлдә калган иминәтләштерү фонды белгечләре әйтүенчә, башка тоткарлыклар булмаячак. Елның соңгы кварталы өчен подгузникларны киләсе атнада тарата башлыйлар. Моңа кадәр документлар белән шөгыльләнгәннәр. Сентябрьдә законга үзгәрешләр кертелү сәбәпле поставщик белән килешүгә 1 ноябрьдә генә кул куелган. Үзгәрешләр подгузникларның техник сыйфатларына кагыла. Мисал өчен аларның сеңдерү үзлеге 2 кг 800 граммга гына калган. Необеспечение части граждан обусловлено переходным периодом приема передачи полномочий, формированием подходов к качественному и своевременному обеспечению граждан. При этом планируется до конца 2016 года, что будут использованы все средства федерального бюджета, доведенные региональному отделению по Республике Татарстан на обеспечение инвалидов в размере 854 миллиона 700 тысяч рублей. Әгәр шәһәрдәшләргә подгузниклар һәм башка тернәкләндерү чаралары якын арада кирәк булса, үзлектән үзләре килеп алырга мөмкиннәр. Пункт Муса Җәлил проспекты 66-нчы йортта урнашкан, әмма поставщикка алдан хәбәр итәргә кирәк. Барлык сорауларны кайнар элемтә телефоны буенча бирергә мөмкин. Гүзәл Шихапова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Республиканың иң яхшы автоинспекторлары Чаллыда яши. Бүген кварталга бер уза торган бәйгегә нәтиҗәләр ясадылар. Алмаз Бакиев һәм Радик Мөхәммәтҗанов иң яхшы патруль экипажы дип танылды. Алар ел дәвамында 7 җинаять ачыклаган, 2000гә якын башка кагыйдә бозу очракларын теркәгән. Эчке эшләр идарәсенең ветераннар советы рәисе Иван Агафуров аларга сертификатлар тапшырды. Наша заслуга — это заслуга батальона, руководства и всего личного состава. Шәһәрнең баш инспекторы Радик Кадиков та зур бүләккә лаек булды. Ул Тамазик Реселидзе исемендәге бәйге җиңүчесе. Шара республикада 3нче ел уздырыла, биредә һөнәри сыйфатлар һәм физик әзерлек тә бәяләнә. Это действительно высокая награда, почетная награда, не только лично для меня, а в основном целый коллектив. Эту награду заслужил многолетним трудом, не только показателями и профессиональным отношением службы. Это вот действительно год такой урожайный. Мошенниклар саны көн сайын арта. Быел IT белгечләр капканына 400 шәһәрдәшебез элеккән. Виртуаль мошенниклар корбаны булмас өчен нинди чаралар күрергә? Безнең сюжетыбызда.
IT хараклар яңа схемалар уйлый, шуңа күрә килгән SMS хатларга аеруча да игътибарлы булырга кирәк ди белгечләр. Женщине пришла смс-ка, где смс-ки же приходят, к вам пытался дозвониться такой-то, такой-то, да? А здесь неизвестный телефонный номер, она решила узнать, кто же пытался ей позвонить, прошла по этой ссылке, вследствие чего ее телефон заразился вирусом. Мошенниклар тырышлыгы аркасында вирус мобиль банк кушымтасына эләгергә мөмкин. Еш кына шәһәрдәшләр акчалары инде караклар кулына килеп эләккәч кенә полициягә шалтырата. Эзләүләр бара, әмма нәтиҗәле түгел. Интернет аша кылынган җинаятьләрне ачыклау авыр. Гадәттә мондый караклар решетка артында утыручылар, әгәр хат килсә югалып калырга кирәкми. Иң мөһиме сылтамага басмаска. В этих файлах, скорее всего, есть какие-то трояны, которые смотрят ваши смс-ки, ваши соединения, могут подменить, например, клиент банка, да? А вы там вводите прям свои реквизиты, например, там, или смс к вам приходит непонятно откуда, да, не со Сбербанка, например. То есть они могут даже подменить так, что у вас в браузере вы будете заходить на Сбербанк, казаться, что это Сбербанк, а в действительности это совершенно другой ресурс. Гаджетта программалар никадәр күбрәк булса, вирус эләктерү куркынычы да шул кадәр зуррак. Мисал өчен телефондагы мәгълүматны редакторлау программалар аркасында шикле кушымталар эләгә. Прежде всего, не стоит устанавливать те мобильные приложения сомнительные, которые, как, например, обещают вам узнать, кто заходил на вашу страницу ВКонтакте, либо позволяют скачивать нелицензионное программное обеспечение со всевозможных сайтов. Вот от такого рода мобильных приложений лучше себя уберечь и регулярно обновлять антивирусный софт на ваших гаджетах. Шит номердан SMS хат килсә, җавап бирергә ашыкмагыз. Мошенниклар үзләрен банк яки башка оешма белгече булып танытырга мөмкиннәр. Акциялар, бүләкләр турында сөйләсәләр, сылтама буенча күчәргә кирәкми. Оешма номерын табып, шунда шалтыратып белсәң ышанычлырак. Ну и они базу данных где-то, например, купили, также в Москве продают базы данных, там, то есть старых клиентов. Да, то есть там закачивают какие-то на дисках и на дисках продают в Москве. Там. Телефонда кыска номерлардан хат кабул итүне тыярга мөмкин. Моның өчен кәрәзле оператор белән килешү төзергә кирәк. Телефонда вируска каршы кушымта булса яхшы. Гүзәл Шихапова, Ксения Антонова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз.